Кешенең никадәр күп телне, төрле халыклар традицияларын, гореф-гадәтләрен яхшы белүе зур байлык. Сабар районының Иштуган урта мәктәбендә дә укучыларның күбесе татар, рус, удмурт телләрендә иркен аралаша. Олы тормышка әзерлек, гореф-гадәтләрне өйрәнү дә мәктәптән башлана. Бердәмлек, дуслык җипләре турында киләсе репортажда. Иштуган бистәсе райондагы күп милләтле торак пунктларның берсе. Төрле милләт вәкилләре дус булып, тел, лөгать, гадәт вә әхлак алмашып гомер итәләр. Татарча, русча, удмуртча сөйләшү, аралашу аларга бернинди авырлык тудырмый. Иштуган мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе Светлана Иванова 2000 елларда оешкан Тюрагай фольклор ансамблен җитәкли. Мәктәп белән дә тыгыз элемтәдә яши. Шушы көннәрдә ул удмурт мәдәниятенә багышланган чарада катнашты. Шушы баш киемнәре ул бит инде элегелектән барган, безнең әбиләр, әниләр, аларның әниләре киенгән. Элек безнең туйлар бик күңелле үткән. Ул туйларны киенеп, бөтен менә үзенең киеме баранын. И шунысы кызык, менә шушындый баш киеме белән, менә шушы тәңкәләр белән эшләнгән ул. Шушы баш киемен кигәннәр только кызлар гына. Кияүгә чыккан кызлар аны уже кимәгәннәр. Удмурт бию буенча да кызлар өчен практик өлеш булды. Бию хәрәкәтләре өйрәнелде. Дуслар белән бик тату, дус итеп яшибез, биебез, җырлыйбыз. Минем дусларым арасында удмуртлар, татарлар, руслар да бар. 2017 елның көзендә Сабар районында удмуртларның милли мәдәни автономиясе оештырылды. Аның җитәкчесе итеп Иштуган урта мәктәбе директоры Анатолий Макаров билгеләнде. Бүген көндә менә балаларның ата-аналары да прекрасно татарчада сөйләшәләр, удмуртчада, русчада шул телләрне беләләр, балаларга өйрәтәләр. Балалар инде үзенә күрә мәктәптә яңадан өстәмә практикада булалар өчен менә шулай итеп телне аны әйткәннәр бит инде аны безнең президентыбыз әйтә бугай инде күп тел белү ул бик әйбәт. Иштуган урта мәктәбендә укытучылар, әти-әниләр үрнәгендә милләтләр арасындагы дуслык кебек мәңгелек кыйммәтләр яши һәм киләчәк буыннарга да тапшырыла.